بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Bütün ғаламны юқтан бар қылып, тәрбие қылушы Аллаһу Тәаләгә безнең хәмд сәнәләребез, барша мактауларыбыз булса иде. Bütün пәйгамбәрләрнең имамы булган, безгә бу дөньяда һәм ахиратта бәхетле булырга өйрәткән сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямгә, аның гаиләсенә, барлык сахабаларына сәламнарыбыз һәм салаватларыбыз булса иде. Кояш чыккан иң хәерле көн булган җомга көнне, җирдәге иң яхшы, иң хәерле урын булган Аллаһ йорты мәчеткә килеп, Аллаһның әмренә буйсынып килгән кардәшләремне иң күркәм сәлам белән сәламлыймын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Баршабызга Аллаһ Тәаләнең сәламлары, иминлеге, баракаты һәм рәхмәте иңсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәалә шушы җомга көнендә һәм башка көннәребездә бәрәкәт бирсә иде. Ике атна арасында кылынган гөнаһларыбызны гафу әйләп, безгә алдагы көннәрдә Аллаһ Тәаләгә буйсынып, аңа итагать итеп яшәргә насип әйләсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәалә җир күкләрне бар кылды. Аннары Адәм алейһиссаламны бар итте һәм аны зурлап барша фәрештәләргә аңа сәҗдә кылырга кушты. Һәм белгәнебезчә, фәрештәләр Адәм алейһиссаламга сәҗдә кылдылар, илля мәгәр бер зат кына басып калды, баш имәде һәм сәҗдә кылмады. Һәм шуның аркасында нәтиҗәдә ул Аллаһның рәхмәтеннән мәхрүм булды. Аллаһның рәхмәтеннән сөрелде, ирагайтылды һәм шуның аркасында bütün аның шул хәлгә төшерүче Адәм алейһиссалам дип уйлап, ул Адәм алейһиссаламга һәм аның нәселенә, ягъни безгә, баршабызга да душман булды. Аллаһ Субханаһу ва Тәалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Инна шайтана лакум адувун", дөреслектә, чынлыкта шайтан ул сезнең душманыгыз. Башка аятта килә, сезнең ап-ачык душманыгыз дип. "Фаттахизуху адуван", һәм сез кешеләр аны душман итеп кабул итегез, душман итеп аны санагыз, моны белегез, аңлагыз ди. "Иннама яд'у хисбаху", чөнки ул шайтан аңа ияргәннәрне чакыра, лиякуну мин асхабис саир, чөнки ул шайтан аңа ияргәннәрне җәһәннәм ияләреннән булуга чакыра. Ул шунда үнди, аның максаты шул булып тора. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәалә икенче аятында, икенче сүрәдә, Нур сүрәсендә әйтә: "Я айюхаллазина аману", и иманлы бәндәләр, и Аллаһка ышанган, кыямәт көненә ышанган һәм Аллаһ Тәалә буйсынган бәндәләр, ла таттабиу хутуатиш шайтан, сез шайтанның эзләреннән, шайтанның юлларыннан бармагыз. Чөнки монда хутуат ул эз, аяк эзе, димәк эзләр күп була. Беренче эз, икенче эз һәм дәвам итсәң яракка китеп була. Димәк шайтанның бер эзе, икенчесе, өченчесе, аның эзләре күп, аның юллары күп һәм аның безне адаштыруга алып барган юллары бик күп. "Амайят таби хутуатиш шайтан", һәм кемдә кем шайтанның
эзләренә, аның юлларына иярсә, шул юллардан барса, فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ Шайтан кешеләргә бозыклык кылырга һәм гөнаһ кылырга буйыра һәм куша. Шулай итеп, Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне кисәтә, безгә әйтә: шайтан сезнең дошманыгыз, һәм сез аңа иярмәгез, чөнки аңа иярү ул Аллаһка иярү булмый, ул икенче юл, Аллаһка икенче якка китү була, Аллаһның юлыннан адашып, уңдагы һәм сулдагы юлларга китү була. Һәм шуңа күрә шайтанның бөтен максаты, бөтен эше инде гасырлар, дәврләр буена кешене адаштыру, аны иманнан көферлеккә чыгару, аны итагатьтән гөнаһка төшерү, аны яхшылыктан яманлыкка алып бару. Һәм ул ашыкмый, ул үз эшен әкренле эшли, күп вакытта аның планында эшләр күп елга алга план төзелгән, ашыкмый, ләкин ул үзенең теләкләренә күп вакытта ирешә. Һәм шайтан ул безне адәм балаларын күреп тора, без аны күрмибез, ләкин ул безне күрә һәм ул безне белә. Ул безне белгәчтен, ул һәр вакытта кешенең иң йомшак, иң зәгыйфь урынын табып, шуның аркылы, шул әйбер аркылы, шул бер шәһвәт, нәфс аркылы кирип, аны туры юлдан аздыра башлый. Һәм аның юллары бик күп чынлыкта, һәм без аларны белеп, аңлап яшәргә тиешбез, аларны иярмәс өчен. Һәм алар бик күп, һәм без бүген шушы юлларның кайсы берләренә, берничәсенә иншаллаһ искә алырбыз. Шул юлларның берсе, һәм безнең бүген беренчесе, ул шайтан адашуны, бозыклыкны бизи, матурлый. Чөнки без беләбез, бозык әйбер, бозылган әйбер, ул бер кашанда, ватылган, бозылган әйбер бер кашанда ул яхшы булмый. Һәм мәсәлән, берәр ризык бозылса, аңа искерсә, без бит инде ул әйбергә карамыйбыз да. Кешенең аны күңелене тартмый, бозык ризыкка, кеше аны ашамый да, ул аны ташлый, ыргыта, ул аны өендә калдырмый. Һәм шулай, мәсәлән, берәр җимерек йорт булса, кеше анда кирип яшәмәй бит, андый җирләргә. Шуңа кеше тормышында фақат яхшыны сайлый. Һәм начар әйберне, бозылган әйберне, җимерелгән ватык әйберләрдән баш тартып аларга карамый да, күңел дә тартмый. Һәм шулай бозыклык та, гөнаһ та, көферлек тә бөтен шундый бозык әйбер. Начар әйбер. Һәм шайтанның максаты шул әйберләрне бездән калдыру. Шуңа күрә кешенең күзе күрсә, акылы, күңел күзе күрсә, кеше акылы булса, ул бит инде бозык әйберне алмый. Кибеткә кергәчтен кеше бит инде яхшын сайлый. Кеше бит инде бозылганны, сорау чыкканны кеше алмый, шулай бит. Беребездә. Монда да алмас идек, ләкин шайтан шул ук начар әйберне ул безгә бизәп куя. Ул аны безгә матурлап куя. Шуңа күрә шушы зыянны, гөнаһ булса, демәк ул зыянны әйбер, зыянны начар чирак әйберне шайтан матурлый, агарта һәм кешене кызыктыра шул әйбергә, һәм кеше ахыр чиктә шушы начар әйбергә аның карашы үзгәрә һәм аның өчен, аның күз алдында бу әйбер матур әйбергә, яхшы әйбергә әйләнә, чөнки аның нәфсе, күңеле дә ул әйберне сөя, ярата һәм кеше алданып, шул юлдан барып һәм кеше дөреслекне, яхшылыкны, матурлыкны күрми башлый. Аның күз алдында шул гөнаһ, начарлык ул гөнаһ түгел. Бозыклык түгел, киресенчә ул Аллаһка буйсынган кешеләрне адашканнар саный башлый. Ул кешеләр дөрес түгел дип, чөнки аның өчен дөнья күзаллавы үзгәрә һәм аның бизәвенә, аның матурлавына күп вакытта
имансыз кешеләр килеп әлегә, яки инде иманнары, тәкъвалыклары сай булган кешеләр аңа ияреп, шуның артыннан баралар. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә Коръәндә шайтанның сүзләрен китерә. Һәм шайтан әйткән: "Каля Рабби", шайтан әйткән: "И Раббым", дип Аллаһ Тәгаләгә эндәшкән. Ул аны Раббы дип таныган. "Я каля Рабби бима агвайтани", син мине адашырган өчен, син мине рәхмәтеннән куган өчен, Аллаһ Тәгалә әйтә шайтан: "Ла узаййинанна лахум фил арди", мин кешеләргә, аларга ди, Адәмнең нәселенә җирдәге күп әйберне бизәрмен, матурлармын ди. "Ва ла угвияннахум аҗмаин", һәм нәтиҗәдә шуннан соң матурлагачтан, аларга бөтен бузыклыкны матурлап, яхшылык итеп күрсәткәннән соң, мин аларны адаштырырмын ди. Шуңа күрә бу бизәү, матурлау аның нәтиҗәсе кешенең адашуы, диннән китүе, гөнаһка чумуы, тыелган ашар әйберне матур итеп күрү, кирәк Аллаһ кушкан әйберләргә киресенчә инде башка исемнәр тагы булып тора. Шулай итеп, дөньяда без беләбез, күрәбез. Чөнки бөтенебездә, мисал өчен, инде ап-ачык мисал, хәмер эшене бөтенебездә беләбез нәрсә икәнлеген. Инде Россия халкына аңлатысы юк. Без моны күргән, ишеткән шабит инде, күреп торабыз нәрсә икәнлеген. Шуның аша узган, ләкин без бүген көндә күрәбез, хәтта күп мусламан булган кешеләр, халыкларда, алар арасында эшчелек таралган, һәм кеше бит күп вакытта аны эшкәндә үзен аклый, шулай бит. Кеше бит инде тик торганда эшми, шуңа үзен аклый, алар өчен, алар күз алларында аларга бер рәхәтлек китерәме инде ул, яки бер алдану китерәме, ләкин аларга ул бер шайтан бизәгән, матурлаган, ансыз алар яши алмыйлар. Шуңа күрә ул бер беләбез. Ягъни файдасы да юк, зыяны да күп икәнлеген, ләкин шулай кергән кешенең күңеленә кунак килсә шабит инде куймыйча булмый шабит. Шуңа күрә бу инде бизәгән, кунакны кирәк сыйларга, сыйлау итмәгәндә, мәсәлән, шәй ачты бит инде тиресен куя кирәк. Шулай итеп шайтан бизәп куйган. Демәк, куймасаң, син хөрмәт юк дигән кунакка. Син кунакны хөрмәтләмисең, демәк, сиңа уважение юк дигән шәй инде. Шуңа күрә шулай итеп күп кешеләр бездә шул юлга киткәннәр, күп вакытта аңламыйлар, аңлатсаң да аларның кирми. Чөнки аларның күзләре ул әйберне күрми, аларның күңелләрендә башка әйбер, башка программа. Шуңа күрә синең сүзеңне аңламый, ул үз дөньясында. Үз дөньясында шайтан аңа бизәгән, шайтан аңа матурлаган, дөньяда яши. Һәм мәсәлән, мисал өчен, шайтан бит инде күп фаразларны, диндә кушкан әйберләрне бозарга дип, күп әйберне бизәкли, әйткәнебезчә, шуның нәтиҗәсендә, мәсәлән, туганнар аралары бозыла. Шайтан бит бер туганга бизәп куя, теге туганы сине алды дип, яки теге туган синең теге малыңа алга тели дип, яки мирас бүлгәндә һәрберсе бизәп куя. Шуның аркасында туганнар бер-берсе белән тагышып бетәләр. Яки инде кайчагында шайтан килеп бизи, бу синең туганың намаз укымый, син янына барма дип, синең теге туганың мәсәлән аракы эчә, тегесен эшли, шуңа күрә син мусламан намаз укыйсың, аны янына барга кирәк түгел дип, шайтан шулай да бизәп куя безгә дә кайчагында. Һәм кеше намаз укый башлагачтан башка туганнар белән араларын үзә башлый, алар югала башлый, чөнки аның күз алдында мин намаз укыйм, мин яхшы, булар начар, алар намаз укымыйлар. Бар өенә килсәң, ризыгы харам, кунакка барсаң, ашап булмый, алар телевизор уйный, башкасы һәм төрле сәбәпләр табып, кеше үз туганнары белән араларны үзә. Бу бит фарыз булып тора. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям Мәккәдә Аллаһ Тәгалә аңа туганнарына дәгъват кылырга кушкачтан, аларны дингә өндәргә кушканнан соң, һәрберсенә эндәшә. Һәрбер туганын шакыра. Әйтә: "И фәлән угылы, мин сиңа Аллаһ кыямәт көнендә мин сиңа ярдәм итә алмасмын, үзең ярдәм ит" дип, һәрберсен атап чыга. Хәтта кызын да әйтә: "И Фатима, ди Мөхәммәд кызы, дөньяда ди теләгеңне сора ди. Дөньяда теләгеңне сора, ләкин ахирәттә син минем кызым булса да, мин синең өчен бер нәрсә дә эшли алмасмын, әгәр син Аллаһ диненә күчмәсәң.
һәм әйтеп куя ахырында, ләкин туганы җепләре сакланыр диде. Ул дингә чакырды, ләкин берсе белән дә араларны үзмәде. Бөтенесе белән дә алар үз диндәре калсалар да, ләкин туганы җепләре сакланды. Шуңа күрә монда да шайтан бизәп куя безгә, һәм без төрле сәбәп табып, акланып, үзебез нидер уйлап, фикерләп, качагында Аллаһ кушканнарны бозабыз. Бозабыз, һәм шайтан безгә шулай фикер салып, аны матурлый бизи, һәм кеше шуңа канәгать булып, Аллаһ кушканны үтәмичә, Аллаһ тыйганнарны эшләп йөри башлый. Шулай качагында кеше безгә бизи матурлый кешеләрне безнең өстебездә, һәр кешенең өстендә булып тора. Әгәр кеше бер гөнаһ күрсә, һәм аңа инде сүзе үтә алса, үзгәртә алса, ул әйберне әйтү, кисәтү, туктату кеше булдыра алса, хәлдән килгәнчә, әлбәттә. Ләкин күп кешеләр инде кешегә кисәтмиләр. Гөнаһ кылганны күрә, белә, сүзе дә үтә, әйтсә тыңлыйлар да, ләкин мин теге ислам турында шәр уйларлар дип аклана ул, яки инде мин кешеләргә йомшак булырга тиеш, аларга каты әйтергә тиеш түгелдер дип үзен аклый, яки инде мин әдәп әхлакны сакларга тиешмен, шуңа күрә булар белән талашырга кирәк түгел дип, һәм башкасы монда да әйтү урынына ул әйтми. Әйтми күрсә дә шайтан аңа бизәп куйды. Тик кенә утыр, әдәп сакла, кешегә каты әйтмә, яки инде кайсы берсенә тагы да тирәнрәк китә, ягъни син үзеңне кара, үзеңне уйла, син бит әле үзең гөнаһлы, синең үзеңне җавап бирәсең бар Аллаһ каршында. Шуңа күрә син башы үзеңне төзәт, аннан буларга барасың. Һәм кеше шулай әйтеп, үзен төзәтә һаман инде, һәм ул бетми бит төзәтү. Һәм туганнарга да әйтми, кешегә дә әйтми, үзе дә шул килеш кала. Һәм шуңа күрә Коръәндә алейкум анфусакум, үз-үзегезне сез турыйлыга бассагыз, сез үзегезне уйлагыз, калган шайтанны уйламагыз дигән аятны дөрес аңламыйча үзендә уйлый, һәм кешеләргә сүз дә әйтми. Өйрәтми дә, кисәтми дә, һәм шайтан аңа матурлап куйган. Матурлыгын бизәгән, үзеңне уйла. Син үзең гөнаһ кылган. Шуңа сине тыңламаслар, алар син кыямәт көне син җавап бирәсең бар. Шуңа күрә шушы сүзләр белән кеше инде тормышта үзен әзәк тынычланып, шулай итеп тормыш дәвам итә, һәм шайтан аңа шушы яктан килеп бузып куйган була. Шуңа күрә шушы әйберләрне күп санап була. Шайтан төрле яктан килеп матурлый бизи, һәм кеше канәгатьләнеп диндәге кушканнарны һәм диндәге тыелган әйберләрне үтәми башлый. Чөнки аның күз алдында үзенең үз теләгән шайтанның бер пәрдәсе булып тора. Шулай ук шайтанның икенче юлы ул гөнаһларга матур исемнәр бирә. Шайтан гөнаһ бит инде ул тыелган әйбер, зыянлы әйбер, начар, пычрак әйбер. Ләкин шайтан исемне үзгәртә. Исемне үзгәртә һәм кеше гөнаһка башка матур исем, кешенең күңеленә яткан исем, кеше теге нәфсенә теләгән исемнәрне кушып, һәм кеше шул әйберне эшли, һәм аңа әйтсә инде, бу бит булай бит. Баягы дип кеше үзен аклый. Аклый һәм иң беренчесе ул башлана инде әдәп белән, Хава белән, чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля Адәм алейһиссалам белән Хаваны җәннәттә бар итеп беләбез. Һәм аларга һәр нәрсәне рөхсәт итте, фақат бер агачка гына якын килмәгез диде. Һәм шайтан аларга вәсвәсә кылып, нәрсә дип әйтә, бу агач ул мәңгелек агачы. Гади агач түгел, ул мәңге яшәү, мәңгелек тормыш агачы. Ягъни аны ашасагыз, сез үлмәячәксез бер кашанда. Мәңге яшәрсез дип. Шуңа күрә гади бер агачны алдап, бу мәңгелек агачына әйләнеп куя, һәм Адәм алейһиссалам белән Хаваның кызыгып, шуннан якын килеп, инде тыелган әйберне эшлиләр. Шулай итеп, шушындый исем үзгәрүгә, кешенең аның карашы үзгәрә. Бер пычрак әйбер булса, кешенең карамас иде. Шул пычрак әйбергә матур исем кушсаң, кеше аңа кызыга башлый, чөнки кешенең күңеле тарта. Шуңа күрә, мәсәлән, кемдә зина кыла, һәм ул аны үзенә, кемдә зина тәҗрибә алу дип, мин тәҗрибә аламын дип, үзен аклый, зина кылганда. Кеше аракы эчә, тәмәке тарта һәм башкалар, күңел ашаша бит инде. Бу күңел ашу, бу тынычлану, бу нервларны саклау дип, үзен аклый. Кеше, мәсәлән, гарәпләрдә риба бит инде, риба тыелган беләбез. Гарәпләр аны
файда дип атаганнар, ягъни бу акча ул файда. То есть ул риба түгел, харам түгел, ул файдалы әйбер. Ул файда дип әйтәләр. Шул зина кылу, ул хөррият шәбетендә, иреклек, кеше теләгәнне эшли ала дип, кеше үзенең аклый тыелмаган дип. Һәм кеше мәсәлән гайбәт сөйли, кеше турында. Ул гайбәткә санамый аны, бу инде кисәтү була. Теге кешенең турында сөйләгәчтән, димәк, ул инде әйбәт гайбәт, бу начар гайбәт түгел, әйбәт гайбәткә әйләнгән, димәк тыелмаган дип әйтеп була андый берләрне. Шул күрә мәсәлән теге бузыклык төрле бар инде, җырчылар, инде кинолар һәм башкалары, шул бузыклыкны бит инде ул мәдәният, культурага әйләнде безнең бузыклык. Һәм инде андагы кешеләр бит алар безнең йолдызлар булды, шулай бит. Алар йолдызларга әйләнделәр, ул бузык кешеләр, димәк башка кешеләргә бит инде йолдыз шикелле үрнәккә әйләнделәр. Бер бузык кылучы, гөнаһ кылучыны кеше саны йолдызга. Димәк инде гөнаһ кылуч түгел, бу йолдыз. Димәк аңа ияреп була. Аның шикелле шәп була. Ул инде кешегә бер табыну урынына бер кеше табынырдай бер кешегә әйләнә. Шулай итеп шайтан күп вакытта исемнәрен үзгәртеп кешегә тынычландыра. Ул гөнаһ кылганда тынычлана ул. Мәсәлән, урлауны кеше саны урлау ул баю шәп инде. Урлау ул кеше байды. Димәк акча эшләдем дип кеше үзен аклый. Аклый, шулай итеп, шул күрә монда мисалларын шулай ук китереп була. Һәм өченче юлы Аллаһ Субханаһу Тааля гыйбадәтләрне, Аллаһка буйсынуны яман начар исемнәр белән атый. Аллаһка буйсыну гыйбадәтләрне кисенчә исемен үзгәртеп начар исемгә. Гөнаһны матурлый, матур исем бирә, Аллаһка буйсынуны гыйбадәтне атый начар исемнәр белән кешеләрнең нәфрәт уянсын дип, шулай бергә эшләмәсен дип. Шуңа күрә мәсәлән дин тоту бит, дин тотуны кайсы кеше әйтә, бу искелек дип, бу искелек әйбер, бу искергән әйбер, бу теге урта гасырларда калган әйбер, шука дин ул элекке әйбер, матур әйбер түгел дип, артта калып әйтәләр. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям беләбез, төрле кушаматлар кушканнар. Ул сихерче булган бит, ул шагыйрь дә булганында, ул теге ахмак та булган, башкасы да булган. Кешеләр шушы исемнәрне кушканнар, төрле исемнәрне, бүгенге көндә әйт. Ул да дәвам итә, мусламаннарга төрле исемнәр тагу. Кешеләрне нәфрәт уяту, хәтта үз мусламаннар арасында бит инде әле мәшкә килмәгән, намаз укымаган мусламаннарда да башка мусламан турында начар уйлый, чөнки телевизордан, радиодан, гәҗитләрдән бер әйбер укый да, андагы кушаматларны күреп бөтенсендә бөтен мусламаннарны шулай дип уйлый башлый. Үзе мусламан бит инде. Һәм язганда мусламан шулай дип язганда ул үзен шуна кертмәй, хәтта үзе мусламан булып тора. Ул хәтта аңламый, шайтан аңа бизәгән, шулай ук мин теге мусламан, ләкин мин дөрес мусламан, тегеләр дөрес түгел. Ул да мусламан, күрә гаип аңа да төшә, ләкин ул аны күрми, аңламый, чөнки аның күз алдында шайтанның бер бизәге булып тора. Аллаһ Субханаһу ва Тааля создал небеса и землю, и создал на земле Адама алейхиссалям, чтобы он и его потомство жили на земле. И после создания Адама Аллах Субханаһу приказал всем ангелам совершить саджда ему, и все они совершили саджда, поклонились, кроме Иблиса, который отказался, который возгордился, и из-за этого он был изгнан от милости Всевышнего Аллаха Субханаһу ва Тааля и лишен его милости. И Аллах Субханаһу называет шайтана в Коране врагом, явным врагом, и запрещает нам следовать его путям, его стопам, его следам, то есть не идти за ним, а идти другим путем. И шайтан питается всегда, он мстит Адаму за то, что думает, что он является причиной того, что он был изгнан Всевышним Аллахом Субханаһу ва Тааля, и пытается его сбить, потому что вся его цель – это чтобы люди делали грехи, делали плохое, чтобы люди были неверующими, грешными, чтобы люди шли путем джаханнама, следуя ему. И у шайтана есть много способов, путей, через которые он людей заблуждает, сбивает с пути, используя нафс человека, то есть шайтан и нафс, две силы вместе, в тандеме, они борются против нас, шайтан снаружи, нафс изнутри нас. Шайтан использует нафс, потому что нафс – это то, что в человеке, часть его
души, часть человека, которая всегда призывает к плохому, постоянно, поэтому они вместе пытаются человека сбить. Первый способ, то, что он украшает человеку заблуждение, украшает разные грехи, и человек перед его глазами грех и заблуждение считаются хорошими, красивыми вещами, а скажем, не греховными, потому что заблуждение и грех – это вещи грязные, плохие, испорченные. И нормальный человек к этим вещам, у него даже желания не появится их совершать и делать, если человек будет понимать, видеть и знать эти вещи. Но шайтан, заинтересовывая, так украшает, что человек это не видит. Это не видит и тем самым совершает грех, думая, что совершает хорошее, благое скажем, и неплохое действие. Поэтому, скажем, шайтан украшает из питья спиртного, мы знаем, большой пример, явный пример в нашем обществе. То есть человек это, скажем, видит как хорошее дело, когда приезжает кто-нибудь в гости, так вот нужно поставить, человека нужно угостить. Если не поставил, получается, не угостил совсем, то есть ты его не уважаешь, таким образом украсил, что это уважение. Это не грех, это уважение человека. Или, скажем, когда порываются родственные отношения, когда мусульманин из того, что он религиозный, читающий намаз, шайтан ему так украшает, и он начинает отношения с своими родственниками прекращает, потому что шайтан говорит то, что ты намаз читаешь, они намаз не читают. У них там дома кушать нет халяля, у них там телевизор работает, у них там 5-10, там, у них там харамная работа и так далее. И поэтому мусульманин перестает звонить и ездить в гости, помогать своим родственникам, себя оправдывать тем, что скажем, у нас нет ничего общего. Но они родственники. Поэтому такой самообман – это плод, результат работы шайтана, а мусульманин должен всегда, в любом случае, отношения с родственниками поддерживать, кем бы они ни были. Какой бы они ни были религии, состояние, человек должен это пытаться делать. И также иногда некоторые мусульмане, даже обманываясь, перестают людей скажем, обучать религии или предупреждать о грехах. Даже когда человек грех видит и имеет возможность его исправить, он его не исправляет. Потому что нужна возможность, то есть человек может сказать слово, его могут послушать, он все равно это не делает, оправдывает то, что когда я мусульманин, я должен быть мягким, когда я не должен людям там говорить плохое, или там то, что я мусульманин, этого достаточно, что я сам грешный, у меня самого грехов много, поэтому я буду заниматься только собой пока еще. Когда вот с собой справлюсь, когда себя исправлю, потом начну уже исправлять людей полностью. И то, что в судный день отвечать буду я один, они мне не помогут никто, и человек тем самым перестает учить благому, перестает людей предупреждать их о грехах. Ну, то есть, когда человек может это сделать, когда слова возможно, когда слова принесут пользу, не везде, не всегда, потому что для каждой вещи есть, для каждого слова есть свое место, свое условие. Также шайтан называет грехи красивыми, хорошими именами. Распутство называется культурой, совершение зина называется свободой человека, риба это называется пользой, воровство называется обогащением, так вот, человек обманывает на рынке, он деньги зарабатывает, так вот, это зарабатывание денег, потому что я могу с голоду умереть, а шайтан, его цель, он приказывает человеку, он людей обманывает то, что они станут бедными, пугает их бедностью, поэтому человек, боясь бедности, делает все запрещенные вещи, себя оправдывая. Оправдывая, человек, говорит гайбет про брата мусульманина, это называют, что это, называют гайбрат, это называют как назидание, что это, предупреждение, что это хорошая вещь, неплохая вещь и так далее. Шайтан называет поклонение, подчинение Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля, наоборот, плохими именами. То есть разные названия, разные клички, разные вещи, которые придумываются. То есть, когда говорят, что ислам это отсталость такой, то есть ислам это средневековая религия, человек отсталый человек, мусульманин, он не современный, так ведь, что он не современный, он отсталый человек, он остался на уровне средних веков и так далее. Ну, иногда некоторые примеры приводят. И даже пророк Мухаммад, мы знаем, называют разными именами того, чтобы людей от религии отпугнуть, чтобы они не были в религии. То есть шайтан также делает все постепенно, не сразу. Он начинает с маленького.
Сначала маленькие грехи, потом большие. Сначала сунна, нафиль исчезает, потом фарз исчезает. Поэтому он делает все хутуват, шаги. Поэтапно, постепенно он идет свои цели не сразу. А человек меняет, и часто шайтан подменяет понятия. То есть важные вещи становятся неважными, а мелкие становятся более важными. Когда, скажем, какие-то фарзы, это же не важно, то есть намаз, ураза, закят не вспоминается, какие-то, скажем, мелкие вещи в религии, эти они стали, скажем, важнее, чем намаз. То есть шайтан поменял местами, и человек, обманувшись, он занимается тем, что менее важное, то есть сунна, нафиль и так далее, а фарзы его уже не интересуют. Шайтан әкреңне эшен эшли, ул тиз эшләми, ул итаплап, адымлап эшли, шуңа күрә башка кешегә, башка бәләкәй гөнаһларны матур итеп эшли, һәм кешеләрне кыла башлагачтан, аны зурларга да күшә кеше, чөнки бәләкәй гөнаһларга ул ияләште, зурларын да кылып була. Һәм кеше мәсәлән намаз укыса, фаразлар, нафилләр булса, кеше башлайды нафилләргә башлый, то есть нафилне укыма, ул нафил генә, ул сөннәт генә, ярар инде синең вакытың юк, синең эшең тыгыз, һәм башкасы инде, анда вакыт булса укырсың инде, шуңа күрә кеше нафилләрне калдыра башлый, әкрен генә салкын кара башлый, анда инде фарзга җитә. Шуңа күрә шайтан шулай әкрен генә төрле яклап алга таба бара, һәм күп вакытта шайтан мөһим әйберне аска төшереп, теге мөһим булмаганны мөһим әйбергә әйләндерә. Мәсәлән, фарызлар бит инде әйләнә кирәкмәгән әйбергә. Намаз, мәсәлән, намаз турында, ураза турында, хаҗ турында, закат турында, башка әйберләр турында, кеше уйламый качагында, ләкин диндәге вак әйберләрне, сөннәтләрне, нафилләрне кеше бик зур игътибар бирә. Шуңа мәсәлән, шук теге мәсәлән, намаздагы фаразларга кеше бәлки әһәмият язак бирер, ләкин намаздагы мөстәхәбләргә кеше бик зур әһәмият бирә һәм нәкъ шуңа бәйләнә. Моның кулы дөрес куймаган, моның аягы тегендә тора, мәсәлән, тегесендә тора инде. Күп вакытта нафил әйберләр. Булып та, шуңа күрә артык игътибар бирәбез. Кашанда без диндәге түбәнрәк әйбергә, югары әйбергә бөтенләй игътибар бирмибез дә. Шуңа күрә шайтан шулай итеп алдап куя, алмаштырып куя, һәм кеше кирәк әйбер турында уйламый да, аны эшләми дә, теге яки кирәкмәгәнне бөтенләй эшли, яки инде диндәге сөннәт, нафил инде өстәмә әйберләргә бик бөтен көчен куеп, фаразларга бер дә бөтенләй игътибар итми. Игътибар итми. Һәм нәтиҗәдә ахырда әйтәм, ахыргы сүзем, шайтанның көче юк. Шайтанның бөтен коралы ул вәсвәсә. Уй сала ул. Шайтан безнең күңелгә уй сала. Бетте. Калган без үзебез эшлибез. Аның юллары күп, ләкин башкаручы без һәрберебез. Ул уй салды, син уйны алып атсаң, син аңа иярмәдең, уйны алып, аны зурайтсаң, һәм аңа иярсәң, кеше үзе эшли. Шуңа күрә шайтан ул көчсез, шайтан ул зәгыйф, аның бөтен бердән бер коралы вәсвәсә, уй салу. Иярүче, кылучы без һәрберебез без үзебез. Без үзебез иярәбез, үзебез эшлибез. Шуңа күрә кирәк, шайтанның бер тәэсире гайбы бар, ләкин күпчелеге бар һәрбер үзебездә булып тора. Шуңа күрә шайтан гаепләгәнче башта үзебезне уйлыйк һәм иншалла шул юлларга иярмичә үзебез аңа каршы торырга өйрәник тә һәм аның юлларын белеп шуларга иярмәскә дип. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ani ва iyyakum bil ayati ва зикрил хаким иннаху вал гафурur рахимус сами'уд дуа.